қаршы алабыз. Татар лигасы блогы. Встречаем блог татарской лиги. Сәлем күдік какамазы сәхнәдә теп отыра. Алкышларны жәлләмәгіз, гран-при бергенә була. Йөрәкләребез яна, күңелләр талпына. Күзләребез шатлана, уен шулай башлана. Хәрлі кеш күдік какамазы сезнең алдыгызда 52-нче мәктәпнең текә бурычлар КВН командасы. Һәм без башлыйбыз! Дебат! Дуслар, хәзерге беренче класстагы малайлар үзләрен бик текә әйтеп хис итәләр. Хәзер күз алдыгызга китерегез нәкъ шул случай. Эй, шлан, кил монда! Нәрсе? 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 Не кирәк? Не кирде? Әйдә! Начинай, көтәм! Дуслар, хәзер күз алдыгызга китерегез иң текә лузер. Эй, син чорт, кил монда! Телефонны бер. Мә! Акчаңны бер. Мә! Һәм үзеңнең компанияңа әйт, мин монда иң текә лох. Дуслар, кайбер кызларның тавышлары бик иртә ныгая. Хәзер күз алдыгызга китерегез нәкъ шул случай. Бер матур сүз әйт әле. Матуры? Тагын хочу. Шибәре? Гөлназ, ашарга кайт. Ярар, әнием. Дуслар, сезнең алдыгызда 52-нче мәктәпнең текә бурычлар КВН командасы иде, бик зур рәхмәт. Исәмсез, сезнең алдыгызда эксклюзив командасы. Без актуаль юмор тудыручылар. Кемне тудырдың? Юмор тудыручылар. Мы подошли из-за угла. Эй, шпунтик-винтиклар, җыелдык. Нишләп чыгыш башланды, без белмибез, Каралы күпме кеше? Мә инде, мә соскаңны тыныштан. Кызлар, җитте инде. Шу, малай тавышын ишеттеңме, Туктагыз инде, көлмә. Туктагыз инде. Туктагыз инде. Бездән көлмәгез. Үзең әйт, 6-дансың. Тукта әле, ашама! Ярар, сузмыйча башладык. Yup, super dope. Һәр кызның тормышында проблемалар очрый. Күз алдыгызга китерегез, гаиләдә булган хәл. Күзгем, әйт әле, дөньяда мин иң матурымы? Әйе, сүз дә юк. Хәзер барашады, йокларга ят. Ну әни! Super dope. Күз алдыгызга китерегез, кызны егет ташлаган. Мине ташлаган! Мин бит бөтен гомеремне багышладым! Свободная касса, нәрсә ашыйсыз?
4 зур биг тести, 2 зур картошка фри, һәм 3 зур кола. Соусын онытмагыз. Ташланган кызлар. Сез үзегез гаепле. Эксклюзив командасы. Рәхмәт! Исәмсез кадерле дуслар, һәм сезнең алдыгызда 4-нче мәктәпнең Zap Life КВН командасы. Яра инде, яра кызлар, бу бит мин. Ләйсә. Сез нәрсә? Мин яхшы. Мин малайларны гына яратмыйм. Кызлар белән мин дуслашам. Син безне кыйнамыйсыңмы? Юк инде. Нишлисебез килә, шуны эшлибезме? Әйе. Кызлар, сез нәрсә? Җыелдык. Zap Life КВН командасы, без башлыйбыз. Әйдәгез карап китик. Технология укытучысы маршруткага керде. Абый, утырыгыз. Юк, рәхмәт, минем үземнеке бар. Һәр кеше күңелендә бала чага. Күз авызга китерегез. Гөлкәй Фәритовна эшеннән өйгә кайта. Күз авызга китерегез. Черепашка ниндзядагы берсе спонсор белән контракт төзеде. Мин Микеланджело. Мин Леонардо. Мин Донателло. Мин! Рафаэлло донесет ваши чувства. Безнең мәктәптә саңгырау охранник эшли. Әйдәгез карап китик. Мәктәпнең проходноенда. Кая? Биологияга. Кая? Лох. Кая? Мин сезнең машинагызны ваттым. Туктале. Ой, гафу итегез. Мин бит сезне саңгырау дип уйладым. Аягыңны сөр. Sen benim so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zingda. Ne yashim diyem siramma. Сезнең алдыгызда Zap Life КВН командасы чыгыш ясады. Рәхмәт, дуслар! As long as I don't break these promises, Татар Лигасының иң яшь КВН командасы Шайтан таяклары. Сәлем, КДК КамАЗа! Зур КВНга үзебезнең бәләкәй адамны ясыйбыз. Олга! Хәерле кич, дуслар! Безнең беренче миниатюра урманда. Ау! Кем монда бар? Бар. Матурмы? Юк. Тек, кем моны сөйли? Сине ташлаган кыз. Кадерле дуслар, сез уйлыйсыздыр, нигә мин командада шундый тике? Чөнки мин мәктәпнең спикеры. Спикер эше авыр түгел, һәм мин үземне балалардан зуррак куймыйм. Ярар, киттек собраниега. Киләсе миниатюра 2 дус. Ойдар, білесіңме? Мен кеше үземнең әбиемдә кунакта булдым. Һәм ул кыю йөрәк сериалын карый икән. Теге жүнсез сериалмы? Кеше анда Педро Хеленаға хыянәт итте. Ул бит аны 567 серия көтте.
белән 491 серияда чуалган. Тукта әле Айнас. Бәлки синең апам Дом 2-да карыйдыр? Әйе, янда кичә Должанский сугышты. Һәркемнең дә бу хәлгә эләккәне бардыр. Исән әби. Исәнме, Салават? Нәрсә, нинди салават? Әби, мин бит... Туқта. Алмаз, Тимур, Сәлим, Камил, Ильяс, Марат, Илмир, Имир, Руслан, Фарид, Сабир, Айдар, Ринат, Ильяс, Гали, Асқар, Аслым, Бек. Юк, әби, мин бит кызың. Алсу, Алина, Мәдинә, күрше кызы, Әминә, ұзын бұрылы, Нәзилә, шірік кіші, Фәйрузе. Мин Фәрузе. Йылмай ғашқына таныдым өзіңні. Hürmetli jüri әгзалары, әгәр дә сезнең уегызга безгә Гран-при кубогын бирергә фикерегез булса, борчылмагыз. Безнең аны күтәрергә көчебез җитәрлек. Чөнки без бердәм команда. Шайтан таяклары КВН командасы. Рәхмәт. Икенче гимназия! Замок КВН командасы башлыйбыз. Тагын бер тапкыр исәнмесез, дуслар? Һәм безнең беренче миниатюрабыз машина урлаучылар турында карыйбыз. Кара машина! Әйдәне урлыйбыз. Миңа да ачеле. Рәхмәт. Әйдә, заводи, поехали. Әйдә, радио тыңлыйбыз. Нәрсә эшлибез соң без, Илназ? Татар кешеләрне урларга ярамый бит. Ярар инде, без бит башкортлар. Киттек, алайса нәрсә торабыз? Без һәр вакыт нидер югалтабыз һәм әни аларны табарга булыша. Карыйбыз. Әни, кая минем носкием? Урындыкта каралы, улым. Монда бит юк. Ничек инде юк? Кара, менә бит синең носкиең. Рәхмәт, әни. Вот син сукыр, әйдә ашарга чык. Рәхмәт. Әни! Команда, килегез әле монда. Минем сезгә бер яңалык бар. Мин үземә мәхәббәт таптым. Нәрсә? Ничек син үзеңә мәхәббәт таптың? Син бит ашый гына беләсең. Нәрсә сөйлисең син? Ышанмасаң, кара. Мин ышанып бетә алмыйм сине бүтән күрмәвемә. Мин адаштым бу бушлыкта һәм мин аңлый алмыйм нигә язмыш безне аерды. Мин канатсыз кошсымын. Синсез авыр үтә көннәр ашыкмыйча азаплап. Ә төннәрен йоклап булмый сине уйлап. Җаным үтте 2 ай, йөрәгем туктаган. Замок КВН командасы, рәхмәт, дуслар. Сезнең алдыгызда Абана КВН командасы. Сәлам! Дуслар, Абана КВН командасы инде 3 ел чемпион булганы юк. Һәм булмаячак та. Эй, Абана! Ал. Миңа Туктале. Райнор, бүген фестиваль. Бүтән әйбердә әйбәт булсын өчен, күз тимәсен өчен әйдәгез әле.
Әми. Обана КВН командасы. Башлайбыз. Хәерле кич, дуслар. Ә безнең беренче миниатюра подземкада булган хәл. Оби. Ие. Сіз бит iPhone патефон сатасыз әйме? Мен сатайдым, мен. Меңа iPhone керек. Айфон керек. Ие. Сайлағыз. Мене мынсын. Мынсын ма? Ие. Так, мәгіз айфон. Ойын ойнайбыз. Мәгіз наушнигін. Наушник жыртыңларға. Ләкин ол ұрланған, но документлары бар, оласыз ма? Ола меңа Так, ойын жара бар. мәгіз документлары. Так, мәгіз заряднигін. Ох, ё. Ғафу етігіз. Ең мөһим әйберін ұмыттым. Не ол? Мәгіз. Не бұл? Бармақ. Блокировкаға міне? Әйе. Көз алдыгызга китерегез, подъездда булган хәл. Бар шөпні ташлап кер. Райнур, бар әлі шөпні ташла. Ой, бұл қатына туйдырды, шөпні ташлап кір, шөпні ташлап кір енді. Эт штөлейбіз сізге. Алып келдің ме? Алып келдім. Көрсет. Сәлем көрші. Сен де шөп ташисың міне? Әйе, міне шөп Міне ташисың міне? Біздің Солироқта чемпион Көкмараны. Ярайын. Яра, болды, жетті. Эй, бұл ограбление, сол мында, тез бұл шөплеріңе. Сол мында, сол демесіңе, сол. О, дура. Көрші, қорықтың міне? Шындықта да ограбление деп тұрам бе? Ярар енді көрші, яра ғафу Ташлық. Яра, айда ташлайбыз. Дұрыс ташламайсың бе? Әна бұрындың Бұрдың шағы дейді. Хам соңынан әйтәсі келейді. Эй, тоқтағы да. Тұт. Мәйінді тұт. Тоқталі, Артур. Бізге мусор пакетлары нәрсе үшін? Дуслар, бүгін фестиваль. Әйе. Гримеркаларда шөплеріні қолдырға ярамай. Обана КВН командасы. Чиста КВН үшін. Рахмет, дуслар. Жазмышыңны бәйле, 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 бәйле. Кедігі залында карантин босып тұра. Ол сізге бүгін екші кәйіпні юқтыра. Рус хамдақтар лига бүгін сізні күлдіре. Қол шабығыз хам күлігі сіз бүгін бізге. Тек команда бүгін фестиваль. Фестивальда шоқ қаттырырға керек. Кім нәрсе әзірледі? Біздің миниатюра бар. Көз алдыңызға кетіріңіз, бірінші татар ниндзя. Яхшы, әйбәт кірі. Карантин КВН командасы киттік. Әйдәгіз қарап кетейік. Нешек қыз өзінің егітінің әнесі білән таныша. Бәліш пішіре білесің, әйме? Да. Ашта сала білесің? Да. Тұқмашта баса білесің? Да. Сен маржа? Да. Сен да сөзің гіне білесің? Да. Сен менің малайымны ташлайсың ма? Нет, я его люблю. Әйдәгіз қорап кетік Татар театрда болған хәл. Мен Арамис. Мен Медарис. Мен Мулис. А мен программист. Мында заявка келгенсің. Wi-Fi-ғыз ішләмін бұғай. Көз алдына кетерегіз, мәктәптә болған хәл. Қызлар, сіз бишліге оқисыз мы? Ой, Марис.
Эшлегәмени? Дивана, без укытучылар. Дуслар, Тукта, минем әйтәсе сүзем бар. Регина, мин сине ташлыйм. Чынлапмы? Әйе, чынлап. Ярый, барыбер син бер нәрсә дә белмисең мәхәббәт турында. Мәхәббәт ул КВН-ны ярату. Чынлап та, дуслар. Һәр кешегә мәхәббәт ул үзенчәлек. Безнең өчен мәхәббәт ул КВН, сәхнә, сез тамашачылар, шулай ук жюри. Без 3 ел сәхнәдә һәм бер кайчан да сезгә рәхмәт әйткән булмады. Сезгә бик зур рәхмәт безне шундый зур гаиләгә керткән өчен. Сезнең каршыгызда карантин КВН командасы иде. Рәхмәт. First